Җәй көне Сафый абый шунда. Чишмәне ул карап тора, өстен яба, тамагын чүп-чардан чистарта, әйләнә тирәсендәге чүп үләнне йолка, үзенең хикмәтле, кирамәтле бакчасына кереп югалганчы чишмәне бер әйләнә. Аннан көндезге сәгать 12ләрдә чишмә янында хатын-кыз әвәрә килә. Уракчы хатыннар яулыкларын артка чөеп, бит юалар, көлтә бавычлаталар, истикәгә су тутыралар. Уракчылар кайтып китүгә, даңгыр-дыңгыр килеп, Кулазак арбага мишкә салган өлкән ат караучы Әхмәт абзый төшә. Башта чишмәдән агып чыккан ирганыкка алып килеп, йөгән сабагын ычкындырып, аркалыгын бушатып, сызгыра-сызгыра ат сугара. Аннан узын агач саплы кара тимер чиләк белән мишкәгә чишмә суын тутыра башлый. Сафый абзый шунда бик бәхетле була. Кирт-кирт атлап таудан чишмә өстенә үк төшә дә, бәрхет чирәмгә җайлап утырып, кәеф сафа кыра. Ул караган чишмәнең суын бүген колхозның 70ләгән аты рәхәтләнеп ичәчәк. Сафый абзый шатлыктан кызгылт сары тар сакалын сыпыра, аның вак зәңгәр күзләренә ышкын йөгерә, һәм ул бәхете ташыган кыяфәттә булай ди. Алай да чишмә бар әле, име Әхмәт. Шул көйе ул елмаеп кала. Әхмәт абзый исә зур гәүдәсен җойга кыймылдатып, агыз саплы чиләк белән мишкәгә су тутырып маташа. Ул гомумән сөйләшергә яратмый. Ул еш кына эшли, әмма Сафый абзыйның бу чишмәсенең кеше тормышындагы әһәмиятен ул да югары бәяли. Һәм сүзгә гадәттән тыш юматланып, Сафый абзыйның әлеге лирик чакыруына ул да җавап бирә. Бу инде туган телгә тәрҗемә иткәндә менә нәрсә дигән сүз. Әйе, Сафый туган, синең бу чишмәң безнең барыбыз өчен дә кирәк. Син дөрес әйтәсең, сиңа рәхмәт.